Исәмесез бу адымнар тапшыруы, вақиғалар һәм алар қалдырған ізләр, жәмғиәттә күренешләр һәм аларның сәбәпләре, шәхесләр, аларның ғәмәлләре һәм сүзләре. Майның бу атнасы Татарстан тарихына менә шушы вақиғалар белән керәчәк. 9 май республика Бөйөк Ватан сугышында жиңү көнен ничек бәйрәм итте? Оғыла да халық, оғыла. Өлімсіз полк сафына татарстанылар нинди уй-фикірлер білен қошылды. Не үшін мұғаршы бір бәйрем, бір шараныңда мұның қадар кішіні жиғаны юғы иді. Сұлыш башланғанда аңа 16 еш болар. Өлімсіз полкның масштабы турында қоды сөзер білен әйтіп болмай. Ут яндырып үшлілер сынға қолған яс ауыл қызметшенлері нешік өз қобызына бейті, икмәкке үміт бар ма? Жылға шап келмей, бейл ауыррақ. Шолмалы һәм шопанлы саммит халыкара икътисади форум ислам эшмәкәрләре шәйхләрен Казанга гашык иттерә алама. Несмотря на все внешнеполитические моменты, наши партнеры с исламского мира вместе с нами. Аны Фрэнк Синатра белән чагыштыралар һәм СССР ябык ил булмаса, дөнья күләм җырчыга әверелер иде диләр. Рәшит Вахаповның тууына 110 ел. Тоғызыншы май бұ атнаны қыл етіп екеге бөлді, һәм аның қол қулығы болып, нәғ ортасына тұры келді. Кімгә нишіктер, ләкин нәғ жиңу күні менімше илінің түп бәйрәме. Аның йыллар узған сайын уқып уйланырлық, илатырлық вақиғалары да, білгеш үз ішіне бекленердей фактылары да сүйінерлік 9 май ертесі де бар. Татарстанда жиңу күні Қозан үзәгінде хәрбиләр һәм техника парады, үлімсіз полк йөрүше, ял итү урыннарында йөзләгән бәйрәм чарасы белән үтте. Парад вақытында Кремль үріндәге ширәмдә басып тұру урында юк иде. Иғтибарның иң зурысы, әлбәттә, ветераннарыбызға, тыл хезмәтченнәренә. Хәзер республикада Бөйөк Ватан сугышында катнашкан 46 мең кеше яшәй. Рөстәм Миңнеханов һәммәсен фидахар хезмәт өчен медале белән бүләкләргә дигән карар кабул итте. Бәйрәм атнасында берничә ветеран медальле булды да. Җиңүне алып килгән бу көн бик тә кадерле һәм шул ук вакытта йөрәкләрдә авыр хатирәләр уята. Йыллар уза, жиңүнең кадере арта. Бу кадрларның гына карагыз. Шәһәр урамы тулы халык. Алар үлемсез полк сафында. Әмансы Татарстанның кечкенә генә улы, әби бабай, әтиләренең фотоларын алып чыгып, һәр кем алар каһарманлыгының хәтердә яшәвен искәртте. Казанда 163 мең, республика буенча 363 мең кеше урамга чыккан. Тагын дистә елдан үлемсез полкның жиңү көнендә төп чарага әйләнәсенә шик юк. Үлемсез полк сафында атлаган Айзар Шаймарданов моның башкача була алмавына ышанып кайтты. Әлеге кадрларда зур яңалықта юк кебек әмәгел карайсы килә. Халыкта җиңү кадере ничек арта баруын, дәхшәтле елларның ачысын аңлау барлыгын күрсәтә бу. Өченче мәртәбә чыгабыз инде, өченче мәртәбә безнең чыгырга, без абязаны аны эшләргә, безнең әтиләр бер рингә халык барып киткәннәр. Безләр бик яхшы. Беренче тапкырмы? Да, беренче тапкыр барам. Минем бабаем безнең ил өчен сугышкан, ул 23-нче гвардияда стрелковый полкта командир булган, мин аны белән бик горурланам, мин бик шатмын. Үлемсез полкта һәр кеше дә тигез, монда эшче дә, депутат та, артист та, укытучы да, укучы да, президент та бер рәттә. Рөстәм Миңнеханов еллагыча әтисенең абыйсы Галимҗан Миңнеханович фотосурәте белән йөрешне җитәкли. Аның янәшәсендә беренче президент Минтимер Шәймиев, әтисе Шәрип Шәймиев сурәтен күтәреп бара. Камал театрының танылған артисты Фәнис Җиханша үлемсез полкка быел беренче тапкыр чыкты. 2 ел элек Муса Җәлил һәйкәле янында шушы үлемсез полк башланган вакытта мин Муса Җәлилнең ышанма дигән шигырын сөйләп тора идем. Һәм менә урам тутырып халыкны күргәч, нәкъ минем шигыр сөйләгән вакытта ул күңелемнән тир менә монда килеп тагылды. Мин 2-нче ел әлбәттә чыгачакмын дип үземгә фикер бирдем. Без сугыштан соң агач түмәр протез тагып йөргән бабайларны беләбез. Бабайларны беләбез. Бу яш буынны тәрбияләүдә бик тә кирәкле эш. Бүген минем өчен шуннан да дулкынландыргыч көн. Минем өчен түгел, бөтен халык өчен дә. Инсулу Нигмаджанова исә безнең иҗат төркеме янына килеп, үзе теләп интервью бирде. Ул әтисе хакында әллә ни белми дә, әмма кан торта дигән төшенчә бар. Шуңа да Миңсулу ел саен үлемсез полкка чыгып, хәтерен яңарта икән. 44-нче елны кайта сугыштан. 58-нче елны үлә, шул сугышта булган яралары бар.
арқасында инде рәтләне алмай үліп кейді. Бір нендей де информация әйт алмайым. Бір жерде де юк, оршада да ул түрткәлмәген Мәскәүдән алынғаш. Илна Шарипов исә ғойләсе белән шыға бу юлы улына ул махсус хәрби кием кидіріп шыққан. Формулы бізге садиктан бирділәр, именно махсусыны садиктан сұрап алдым, шушы бессмертный полктан қатнашыр үшін. Балаларға, чтоб инде нәсіл жіпләребіз юғалмасынға. Сұлыш башланғанда аңа 16 яш була. Ислам Бабай Великий Луки шәһәрен, Беларусь жерләрен, һәм Латвия шәһәрен немец атасы саклаған. Әлеге акция бұл дүнияның 80 елендә узды. Россиядә генә дә йөрешкә 10 миллион кеше чыккан. Үлемсез полкның сыры нидә? Бул административ басып астында барлыкка килгән хәрәкәт түгел. Бу халык арасында чыккан хәрәкәт. Бу мәйданга карасаң, бакыйга күчкән кешеләр булып түгел. Җиңүчеләр булып килеп керәләр алар мәйданга. Бер уйлап карасаң шулай бит. Үлемсез полыкның тарихы шыннан да қызықлы. Әлеге идея 2011 елда Томскида туа. Бірінші журналист жиылып, жиңуіні бәрәм итінің еңі алымларын ойлай. Ветеранлар Сирегая барған шырда фотода болса да, суғыш геройлары көрінерге тиеждеп, шуша акция турында иғлан етелер. Суть акции был в одном. Да? Победители, земле ли они на небе, да? Они должны идти по бедным строю. Әм 2012 елда бірінші еріш ұзағында 6000 кіші қатнаша, әм шыннан шәһәрлерге тарала. Үлімсіз полықның масштабы турында қадай сөздер білен әйтіп болмай, мұнан қорасаң, еріш шексіз дауам еті кебек. Әбет ұл қазанда әлі 5 тапқырығына, 5-ші елғына өткерілі, бұл өзіне көрі бір юбилей да. Бірінші саның 2014 елда ұл уақытта бары 500 кішіні топлаған жиын, енді қысқа уақыт ішінде ешін тездігінде шул қатлы көп кішіні жиды ке, бұйылғы үлімсіз полыққа 200 мүнге яқын кіші келді. Түгелрәге быйыл Қазанда 163 мең кеше ерешкә чыкты. Әлмәттә 15 меңнән артык кешене ул туплады. Күпләр бу сафа гаиләләре белән баса. Актанышта да зурлап атладылар. Буада 5 меңнән артык кеше районның үзәк урамыннан атлады. 38 ветеран ретро-машиналарда уза. Ә Нурлатта акция 3-нче елын атлый. Быйыл бабасының фотосын күтәреп узарга Германиядан Владимир Евлентьев кайткан. Ул якташларын бәйрәм белән немец телендә котлый. Ich wünsche alle Leute alles Gute haben. In heutige Feiertag besonders. Хәтта кечкенә авылларда да халык үзе теләп үлемсез полкка чыкты. Менә бу Буа районының Ташкиче авылы. Ә менә шәхси, минем тормыш, минем гаилә, минем абыем, минем әтием, минем бабам, мин үзем нәрсә күргәнмен ул сугышта, нәрсә югалтканмын. Һәм мин нинди булыр идем шул вакытта. Менә шундый шәхси мөнәсәбәткә бәйле булганга күрә, менә бу акция һәр кешенең күңеленә барып җитте. Сугыш тәмамланганга 76 ел вакыт узды. Күп геройлар, ветераннар инде арабызда күптән юк. Һәм кызганыч, елдан елалар кими барачак. Ул бик әйбәт. Нигә дисәң, вот яш балалар, улар белергә тиеш. Ул нинди бәйрәм икән? Ни өчен без җыйналабыз? Ни өчен шул фотографиямнан чыгабыз? Шул вакытта ул уйына килә инде. Җиңүнең мәгънәсе елдан ел арта. Бу Бөек Ватан сугышы белән генә бәйле түгел. Бүген дөньяның төрле почмакларында, кайнар нокталарда булганда, үлемсез полкның әһәмияте арта барасыма. Менә карагыз, нинди нәтиҗәгә китерергә мөмкин дип әйтү ул. Айза Шаймарданов, Андрей Сентальцев, Данил Филатов һәм Ринат Сафин. Яңа гасыр каналы. Гадәттә жиңү бәйрәменә тәмамлана торган язгы кырыш эшләре шул көннәрдә тулы көченә башландыгына. Бүгенгә 20% мәйданнар чәчелгән. Гәрчә Зәй белән Сарман районнары 60 һәм 40% эшне башкарып куйган. Башкаларында икешәр смена эшлиләр, хәтта төнлә чәчүчеләр дә бар. Җирдә дым күп, ләкин көннәр коры торса, ул да якын арада битәргә мөмкин диләр. Авыл хуҗалыгында хәлиткеч көннәр быелгы уңышның нигезе салына, ә ул нигезнең тотрыклылыгын Нияз Рахман бәяләде. 7-нче майда чыкты. Соңга калды, язы сузылды бит инде. Зафар Абышайхаддинов Тилече районы Олан хуҗалыгының алдынгы механизаторы 34 ел ул чәчкән кырлар мул уңыш бирә. Хәзердә тәүлек буе кырдан кайтып кермей. Мичик белән эшлибез. Зор ул, икәү эшлибез бу тракторда. Ул тимләшләде көндез ялыта хәзер, мин көндез эшлим. Алдыдан алдыга алышабыз. Олан хуҗалыгында хәзер җир куйнына арпа, сулы, бодай, рапс керә гадәттәгедән бер атнага соң төшәләр, ләкин үз технологияләре бар, эшне шул җиңеләйтә. Бик яхшы эшкәртәбез, сугалыйбыз җирләрне. Шуның нәтиҗәсе буларак, яз көне
2 мәртебе тамалыйбыз да чечебез. Ашлык бәясенең түбән булуы аны сатып булмауның җилләре язгы чечү вакытында да сиздерәде җитәкчеләр. Алан хуҗалыгы узган елгы икмәкне арча элеваторында саклау өчен генә дә 1 800 000 сум акча югалды. Әле ашлама сатып алу өчен дә саллыгына сумма кирәк ди агрономнар. 16 елда кулландык 700 тоннага якын ашлама, узган ел быелгы сезоннан 300-дән әзген артыграк ул теге файдалы мәтәргә әйләндергәндә быел бүтән себергә күзгә чәчүндә китеп 45 килограммга килеп чыга. Теләче районы механизаторлары өчен бу җиңмәсле киртә түгел, бертөкләргә сыек ашлама кертергә уйлыйлар. Яфрактан файдасы булыр диләр. Механизаторларын да кызыксындырып торалар, алдынгыларына сертификат тапшырыла. Район хакимияте исеменнән котлыйбыз әле. Икенче хуҗалыгы механизаторы Айнур Гайнетдинов шундыйлардан бу эш темпын арттырачак ди ул. Хуҗалыкта быел игътибарны кунбагыш белән РАПСка юнәлткәннәр. Тырмала бетереп, ирек чәчәрәк иде. Башкайлар караганда тырышып бара. Дым мамитаны китеп бара. Ну, әйбәт, әйбәт. Ну, тирәнне китерне бик әйбәт. Районда чәчүне 23 майга төгәлләргә исәпләре. Безнең район буенча барлыгы 26 000 гектарда язгы чәчү мәйданы тәшкил итә. Бүгенге көндә 4680 гектар мәйданда чәчелгән бүгенге көндә. Бу безнең 18% тәшкил итә. Манысы Азнакай Тукай хуҗалыгы бүген басуларда 12ләп техниканы берләштергән 2 чәчү агрегаты эшли. Аларның берсен 30-нчы сезонын трактор руле артында каршылаучы Инсаф Мисаяров җитәкли. Игенчеләр нәселеннән ел-елга ашап килмей. Быел авыррак, ну, эшләргә тырышабыз. Соң башланды. Эшләр күп. Хуҗалык тормактагы нәтиҗә буенча район күләмендә тутырыклы эшлеккә керә. Быелгы чәчүдә дә гектарына 45 килограмм минераль ашламалар кертә. Елда инде безнең 2000 гектарга чәчү үткәргә кирәк яз көне. Язгы культуралардан күпчелек урынны алып тора бодай культурасы, ул 400 гектарда. Моннан башка арпа 300 гектар күләмендә чәчәбез. Апас районында бу көннәрдә мәш килеп шикәр чөгендере чәчәләр. Абыйлы энеле бер туган Рахматуллиннар Горбунов хуҗалыгындагы иң алдынгы тракторчылар. Көнгә 25 гектар чәчәбез инде, уртача. Көнгә 5-тән кичкә 8-гә кадәр чөгендер чәчәбез. Дәүләкәдә 8 гектарлы кырда. Апас аграр көлдәте коллективы 200 гектарлы майдандагы җирләрнең 100 гектарына бодай, 100 гектарына арпа чәчә. Без быелны трактор провалары алдык. Хәзер алдагы уку елында алган белемләрне шушы учебный практикада кулланабыз. Апасы тилне дә чәчәләр Свяга берләшмәсе бу. Багулда салкын тора, майлар салкын, ну түзәрбез нишлисен инде. Бүген республикада язгы кыр эшләре 23%-ка башкарылган, бу 400 000 гектар җир дигән сүз. Лидер районнарда бар, Сорман, Зәй, Чүпрәледә эш оешкан төстә бара. Соңга калып башласак та нәтиҗә начар түгел җитәкчелек. Кемдер чынлап җиңсезганып инде чәчә, көндәлек 2-3 гектар Түшәндек белән кемдер җимнар тутландыра, кемдер тырмалый туңгасырган җирләр. Бөтен республика таштан кереп китте. Көн аястырса, майна икенче яртысында эш төгәлләнергә тиеш. Менә бу былтыр чәчелгән клевер басуы күргәнеге ишә инде ул хәзер тишелеп чыгып тамам баш калкыткан авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре фаразларына караганда, әле бүген генә җир куенына кергән бөртекле культураларда якынча атна 10 көннән нәкъ менә шушы дәрәҗәгә җитәргә тиеш. Апас телевидениесе ярдәме белән Нияз Рахман, Фуат Гайсин, Булат Шафигуллин, Марат Сәйдгараев, Яңа гасыр каналы. Ил президенты инаугурациясыннан башлап метро төзелешенә кадәр атнаның төп рәсми хәбәрләрен кыскача барлык. Казан метросының имәнлек станциясе футбол буенча дөнья чемпионатына ачылачак. Бу атнадан да Рөстәм Миңнеханов төште һәм эш барышы белән танышты. Монда юл хакын телефон аша гына түләп була. Президент шулай итте дә. Һәм имәнлектән Җиңү проспекты станциясенә кадәр барды. Хәзер монда яңа линияне төнен сыныйлар. Минтимер Шаймиев Рөстәм Миңнеханов белән Россия президенты Владимир Путин инаугурациясе тантанасында катнашты. Ул Кремльнең зур сараенда үтте. 7 май көнне президент рәсми рәвештә үз вазифаларына кереште. Бүген инаугурацияда бөтен халык алдында улын Россия конституциясенә куеп, ничек шулай кирәк, закон буенча ант итте бөтен халык алдында. Алексей Песошин Татарстанның архив буенча дәүләт комитеты коллективына яңа җитәкчене тәкъдим итте. Бу урында хәзер Гөлнара Габдрахманова эшләячәк. Исезгә Чирек Ирада Юпова мәдәният министры итеп билгеләнде. Илсур Метшин башкаланың 130-нчы мәктәбендә Россия герое майор Сергей Ашихминга багышланган күргәзмә ачты. Ул 2012 елда махсус операция вакытында һәлак була.
Татарстан ислам илләре өчен Россиягә тәрәзә. Бу атнада әлеге фикер Казанда еш яңгырады. Илдә ислам икътисадына багышланган иң зур форумнарның берсе Казан саммиты узды. 50 илдән 3000 ләп кеше, сиясәт һәм икътисади дөньяда билгеле шәхесләр дә шактый. Нәрсәгә ул форум нәтиҗәсен инде? Ислам финансларына Россия шартларында гомумән урын бармы? Беренчедән финанс хәл тутырыклы түгел бездә, икенчедән законнары мөмкинлек бирми. Шулай диючеләргә 1-2 генә мисал китерәләр. 10 елда Россиягә 19 ислам иле инвестиция керткән. Ислам банкы хезмәтләрен җәелдерү өчен чаралар күрелә. Хәләл индустриясен үстерү өчен эшче төркем оешкан. Быел форумда хәләл яшәү рәвеше турында фикер алыштылар. Ул нидән гыйбарәт соң? Бу хакта Ләйсән Сабирова. Халык таләп итә, кирәк мәдрәсә. Әйдәгез төзибез. Балалар бакчасы кирәк икән, әйдәгез бер генә эшлибез аны. Ихтыяҗ бар икән, тәкъдим дә табыла. Мәрҗани мәчете очрагында Кейнс кагыйдәләре эшли. 250 еллык гыйбадәтханә тирәсендә хәйрия акчалары һәм вакф хисабына кунакханә, кафе, фитнес үзәге ачыла. Хәләл билгесе белән. Таләпләре генә шунда куелган. Шулай ук йеменханәгә дә, ашханәгә дә кергәндә, кафега дә кергәндә дә анда да сорамыйбыз без кимсен. Татар мысин, мусульман мысин, христиан мысин, яхуди мысин. Анды нәрсән юк. Бүген ул заманча хәләл сити дип атала. Ә хәләл төшенчәсе шәригат канунларына җавап бирүдән тыш сыйфат билгесенә әйләнде. Хәләл яшәү рәвеше, әлбәттә инде халыкка аны аңлаган кеше агны хәмләре хәләл рәвешчә яшәргә яшиләр инде. Бу проект белән Сингапур инвесторлары кызыксынган, ярдәм итәргә теләк белдергәннәр. Россия җәмгыятендә хәләлгә карашның үзгәрүен күргән ислам илләре вәкилләре яңа тәкъдимнәр белән бу атнада Казанга килде. Умра сервисез. Без гымра хаҗын оештыру буенча хезмәт күрсәтәбез. Россия Татарстан базары кызыклы, чөнки ел саен изге урыннарга барырга теләүчеләр саны артуын күрәбез. Нәрсә ашау, ничек киенү, көн күрештә нәрсә куллану, ничек итеп бизнес алып бару, хәләл яшәү рәвеше юбилей саммитының үзәк мәсьәләсе. Мөселманнар арта, хәләлгә ихтыяҗ да. Ислам илләре Бразилия һәм Австралиягә караганда Россия продуктларына өстенлек бирә. Кардәшләребез шул гарәп илләреннән әйтәләр, хөрмәтле безнең кардәшләребез, хөрмәтле Россия производителләре шулай калар үзләренең сүзләрен рисовать итәләр. Сезнең продукция безгә кызык, бәясе буенча, кызык безгә качествосы буенча, шулай логистик юллары да килешә. Әмма Татарстан җитештерүчеләре әлегә атны җигә генә. Белгечләр моны продуктның эчке базарда әйбәт сатылуы белән аңлата. Ислам илләре базарына чыгарга әзер продукт Татарстан шәкшәгән. Әлегә республикада хәләл продукция җитештерүче предприятиеләрнең нибары берсе кондитер эшләнмәләр җитештерә торган комбинат халыкара сертификатка ия. Әмма хәләл продуктларның киләчәге зур. 2025 елга һәр 5-нче продукт хәләл булачак. Ислам илләрендә аеруча тавык продукциясына ихтыяҗ зур. Ислам базарларында эшләргә теләгән компанияларга шикләр юк дип саный 56 илдә бизнеска хезмәт күрсәтүче компания җитәкчесе. Countries open, everybody can go. Нишләп сез чит ил базарларына чыгуда проблема бар дип саныйсыз? Алар ачык. Эш компанияләрдән үз мөмкинлекләрен бәйли алмауда җайлаша алучылар да шактый. Проблемалар бар. Ул ислам финансларын гамәлгә кертүгә бәйле. Россия законнары икенче, Татарстан юл яра. Несмотря на все внешнеполитические моменты, наши партнеры с исламского мира вместе с нами, это тоже показывает о том, что здесь вот и доступ к через исламский банкинг финансам, продвижение, нахождение новых рынков, продвижение той продукции, которая может производиться в нашей стране. Но все это требует определенных шагов, которые мы должны сделать. Нәтиҗәдә ислам илләре белән товар әйләнешен 42 миллиард сумга җиткереп булды. Хезмәттәшлек киләчәген машина төзелеше, энергетика, медицина, туризмда күрәләр. Россия белән җылы мөнәсәбәтләр ислам банкингы күләмен 1,6 триллион долларга җиткерде. Ислам илләре алга таба хезмәттәшлек итү яклы, әмма хәл итәсе мәсьәләләр бар. Әйтик, дәүләтләр арасында визалар алу өчен гадиләштерергә кирәк. Россиядә ислам финанслары да лизинг һәм сукук белән шикләнә. Кыйммәтле кагызларны әйләнешкә кертү тәкъдимен дәүләт думасы әле өйрәнә генә. Татарстан Россия ислам икътисады үзәген ачарга исәпли. Нас есть как бы несколько вариантов. Безнең берничә эш варианты бар. Берсе булган законнар белән эшләү, икенчесе федераль законнарны үзгәртү, бу исә үзәк банк карамагындагы мәсьәлә. Өченчесе махсус икътисади зоналар мисалында хукукый мәйдан булдыру. Казахстанда әйтик, моның өчен хәтта конституциягә үзгәрешләр керткәннәр.
Былгы саммитта 2 дистеге якын килешу имзаланды. Татарстан эшлекле хизмәттәш булудантыш үзенчәлекле бай мәдәни мираска ятебек. Кунакларны Татарстан халыклары ашлары белән сыйладылар, ә ислам хизмәттәшлеге ишмасы җитәкчесен Фәрит Мөхәммәтшин легендар Москвич белән победада йөртте. Саммитны оештыручылар ике арадагы хезмәттәшлек тә бу ретро машина кебек күркәм булыр һәм тизләнер дип ышанам. Ләйсән Сабиров, Марат Зәйдуллин, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Біздің репортажларға ләкмеген отна хабарларын Данил Сафаров туплады. Қодақны қорық. Исәнмесіз. Жиңу күнінде қытыршылықлар да болды. Мәскәу парадында сақшылар бір ветеранны тұрфағына шетке әтіп қойған еді. Яры әлімыны президент көріп алды, хәм шал шәшлі қарби янына өзі келіп аңлашты. Шулай етіп, әлігі ветеран үшін бұ бейік жиңу күні ғына түгіл, ә президент сақшыларын жиңу күні де болып шықты. Татарстанда да қызықлығына узды 9 май. Былғардағы парадта, мәселен, мінә шушындай Тополь М машинасын көрерге мүмкін еді. Дұшманнар бик қорыққандыр. Әшалыда яу қыры бытқасын ашарға деп су бойы шират түзілген. Яры әлі суғышмадылар бойылы. Түбәнкама сабантойында әне бір тілім шәк-шәк үшін кіші башына мінгеннәр еді. 9 май күнні телевизордан бір ветеран сөйлей. Суғышта бір уақыт ялғыш 2 тәлінке ризық берділәр. Бірсін кері илтіп бердім дей. Шушы ветеранны бүгін бушлай шәк-шәк құймақ бұтқа үшін өзләрін құрбан итерге әзір кішілер білән шағыштырып қарайым да тәннәріні шімітіп ала. Түбәнкама дегеннен шушы күннәрді әлігі шәхәр тағын яңалықлар лентісіна әләкті. Тұқай паркында сүгінулі татарша шиғырлар яңғыратқанлар. Йоқ, татарша болуы яқшы анысы, Тұқайда құплар еді. Әмі ял етерге келген халыққа, бегірек та балаларға мұндай сөзлер ішіттіру бір нендей де қысаларға сыймайды. Әйшәбеке әбейгіз, жары, исән сал тоже. Ну, күзлерін әді көрмейлерінде ұжы. Бұ шаяруны кім ұйыштырған? Мұны білу үшін прокуратура енді тікшіру башлады. Әшәхәр мэры мәсәләне өз контролына алды. Татар тілі шәхәрібізді бұлай да бік әз яңғырай. Шунда да сүгін үлі болып шыға. Чырт пөбері. Дальше следует непереводимая игра слов с использованием местных идиоматических выражений. Узған қадақта «Газель не проедет» деген тәбәні көпірні көрсәткен едік. Аңа енді 146 фургон келіп бәрілген. Тезден юбилей. Бақсаң, мұндай көрінікілі орын Қазанда да бар екен. Көпір түгіл ә, юл ортасында тұрпайып тұрған бағана. Салават көпірі бестесінде орнашқан әлігі мұғжизаға шушы күннерде бір машина келіп бәрілді. Сәйір машина емі, юл ортасындағы бағананы нешік көрмәске енді. Хәйір, бағана юл ортасында оқ түгіл, ә, шатта. Бізнікілер әлі ярый. Хәтерләсәгіз, Россияның күншығышынан шушы видеоны көрсәткен едік. Анда бағана 2 аяғын жайып, трасса ортасында оқ тұрпайып тұра. Россияда 2 бәлә бар дейлер. Дұрыс екен. Біріншісі юллар, екіншісі өзіңіз білесіз. Дәвам итәбез. 7 майда Тастырның халық артисті Рәшит Вахаповның тууына 110 ел болды. Мұннан 10 ел элек жыршы Зураб Саткилава: «Мен Рәшит Вахапов жырларын ятлый алам, әмма бір қойшында бүйік жыршы дәрежесіндә башқара алмаячақ мұндай». Халық жырларында 20-ші ғасыр композиторлар әсерлерін де ұста башқарған шәхісіне бұл атнада Қазанда да туған яғы Нежгар өлкесінде де еске алдылар. Оның пластинкаларға жазылған мұңлы тауышын тыңлап бірнеше буын өсе. Музыка сәнгатында сифат, сәхнеде зәуік яқлы болған Рәшит Вахаповның ішін бүгінде дәвам етелер. Фонд ішілей. Татарның сандуғашы қаманың бүгінгі мирасы хақында Ойгүл Бәдреддинова. Популяр жырларының бірсідір мұғайын қора қорлыға шмекен. Қызғаныш оның өзін сәхнәді нешік жырлауын енді көріп болмай, видео язмасын соқланмаған. Рәшит Вахапов нөміне шындық қора пластинкалардан 40-60 иларда ауыл районарға гастролерге ерген шоқларында көріп тұңлап үскенлер. Оның жырларын мен бірінші тапқыр Буа районда Бегөте деген ауылда концертта тыңнадым. Татарстанның халық шағыры Ринат Харис Рәшит Вахапов жатын ұзақлап үйренген шахыстарының бірсі. Поэмада бүгінгі күнде бүйік жыршы турында болған бірден бір соллы әсер Умырзая пьесасын язушы да ол. Абдулакариев есімдегі еш тамашашы театраны қоманда ойнай. Жер ол міне мұндағы тошыларыны әрете, міне мұндағы шөп шарларыны жүзгәрі деп біле. Қара тәлінкелерден енді кішкіне
кассеталарға, кассеталардан дискеталарға, дискеталардан флешкаларға көшіп, яши да яши, яши да яши, һәм ул яшәячәк. Айрыша яшьләр күңелендә яши моңнары бүгенге татар эстрадасының шуарлыгы арасында Рәшит Вахапов дәвамчыларының тавышы шилтерә баккан чишмә суы булып яңгырый. Такыр дип юллары, көчле дип куллары. Халық жыры урман, иң беренче иренгән көй шул булды, Райхан, Рамай. Мен татар сәнгатының, жыр сәнгатының байлығы, мирасы булып торган жырлар күбесе, әлбәттә, Рәшит Вахапов репертуарында. Филюс Кахиров, Ришат Тыхватуллин. Бармак белән генә санарлык һәм шулай тиештәдер. Җыр сәнгатендә Рәшит Вахапов традицияләрен дәвам итүчеләрнең барысы да бөек шәхес исемен йөрткән мәдәни фонд шәкертләре. Фестивальнең гала-концертының монда танылган җырчылар, инде алар лауреатлар барысы да Рәшит Вахапов фестивальнең һәм алар барысы да хәзер сәхнәдә. Башкорт кызы Айсулы Габдинова Рәшит Вахапов исемендәге фестивальгә конкурс үткәнен гомерлеккә исемдә калдырган. Катнашканда дулкынланган кебек бир качанда гомеримде дулкынланмаган эм. Һәм башка конкурсантларда күреп тора идем. Чөнки бу шуннан да бик җитди конкурс. Фонограмма дигән сүзне белмиләр, татар эстрадасы остазларыннан белем алалар. Барысы да Рәшит Вахапов чорындагы кебек үк. Менә яш җырчы Вахапов фонды шәһәрдә Азат Абитов та бөек җырчы сыман кыз исемнәренә багышланган җырларны башкарырга ярата. Синең эшен җан кисәгем фирдәвсекәй. Рәшит абый күп җырлар җырды ул. Шунда кызлар исеме белән. Гөлҗамал, Алсу, менә Фирдәвескәй, әле бик күп җырлар җырлый. Ул дөрестән дә кызлар яраткандыр. Кем яратмый инде? 1941 елның 27 майыннан Вахапов татар дәүләт филармониясе солисты була. Сугыш башланган көннәрдә Гани Вәлиев, җырчы Җавахир Сәләхова белән Татарстан буйлап гастрольләргә кузгалалар. Галия Бану иң яратып тыңлана торган җырлары була. Гөлсирин Абдуллина Рәшит Вахапов фондының ветераны дияргә була. Ул инде 6 еллап тамашачы күңеленә сир итә. Рәшит Вахапов безне зур хәрефтән артист булырга, тамашачылар белән яхшы мәгълүмәдә торырга, сәхнәдә үзеңне зәвыклы тотарга өйрәтә ди яшерче. Һәрбер җырга, һәрбер репертуарга үзеңә кирәкле образны сайлыйсың. Менә бу фондта эшләү дәверендә бу зәвыклык безнең һәрберебездә саклана дип әйтер идем. Әлбәттә безнең белән эшлиләр. Халык җырлары, ретро җырлар, эстрада җырлар булырга тиеш. Әлбәттә Рәшит Вахапов җырлары безнең дөньяда яшәргә тиеш. Минемчә, чөнки анда зур мәгънә ята. Мирасының алтын фондына кергән әсәрләрне тыңлаучыга бөтен тирәнлеге белән җиткерү сәнгатенә ия була Рәшит Вахапов. Лирик җырларны үз итә. Җырчы Рәмиз Габазов та шул юлдан киткән. Әлеге зур һәм гаять кирәкле эшне Рифат Фаттахов башлап йөри. Ул әзерләгән җырчыларның сәхнәдә шундук аерылып торуын тамашачыдан еш ишетәбез. Бу Вахапов изеннән бару ди ул. Бөекләрнең үзенчәлеге шунда аларның мирасын өйрәнгәннән саен бу мәйдан арта бара. Рәшит Вахаповның мирасын барлау исемен мәңгеләштергәсендә бүгенге иң төпеш ул Казанда Рәшит Вахаповка һәйкәл салу. Айгил Бәдретдинова, Рәмин Шайдуллин, Игорь Романов, Әмир Залюшев, Яңа ғасыр каналы. Бу узып баручы атнаның иң мөһим вакыйгалары иде. Бер атнадан адымнар вакытында очрашырбыз. Әлегә исән сау булыгыз.